Күптән түгел генә шәһәрнең бердәмлек милли китапханәсендә зур төзекләндерү эшләре тәмамланды. Модель китапхана хәзер заманча җиһазландырылды, уку заллары зурайтылды, яңа техник аппаратура куелды, китап фонды да яңартылды. Шушы көннәрдә яңартылган китапхана белән якыннан таныштыру, аның эшчәнлеген күрсәтү өчен бирегә шәһәрнең татар теле укытучыларын чакырдылар. Китапханәнең татар теле бүлеге мөдире Гөлфия Самигуллина кунакларны китапханәнең агымдагы елга эш планы, яңа проектлар белән таныштырды һәм укытучыларны бергәләп эшләргә чакырды. Өлкә мәгариф министрлыгы белгече Әлфия Абетдинова исә мондый китапханәләр өлкәбездә әле бармак белән генә санарлык. Шуңа күрә мондый мөмкинлекләрне тулысынча файдаланырга кирәк диде. Менә бу китап киштәләре барысы да заманча, сыкланырлык әйме. Менә бу китапханәгә киләсе генә килеп тора дип уйлыйм. Менә чит районнарда яшәгәннәрне, Иракта яшәгәннәргә килеп йөрергә җайсызрак булыр. Ә менә Ульяновск шәһәрендә эшләгән укытучыларга, китапханәчеләргә менә монда үзләренең укучыларын үзләрне алып килергә мөмкинлек бар. Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре Роза Гыймаддинова китапханәгә бүләк итеп үзенең әле яңа гына чыккан китабын алып килгән. Ул аның туган авылы Карсун районы Уразовка, Сакускай авылы тарихына багышланган. Китабыбыз өстендә эшләдек инде без күпме 2 ел дисәм, пандемиялар белән ниләр белән бергә шулай буладыр инде. Ну, туры килде архивларда эшләргә, аны халык белән эшләргә, авылда үзем шәһәрдә торгаштан, авылда кешеләр белән элемдә тоттык инде, телефон аша күбрәге Шамил Шамшиддинов белән аралаша идек, Сәйд Дияров белән, аларда бик булыштан. Әлеге китапханәнең татар китаплары фонды һәр даим яңартылып тора. Монда узучы чараларга йөрүчеләр, Казаннан килүче кунаклар бүләк итеп һәр чак татар китапларын алып килә. Ульян шәһәренең үзәк китапханәсендә өлкә губернатор Алексей Русских мәдәният хезмәткәрләре белән очрашты. Агымдагы елда булачак чараларга тукталып, ул күп милләтле төбәктә төрле милләт бәйрәмнәрен уздыруга да игътибарны арттырырга кушты. Зур еллар дәвамында мәдәният тармагында эшләүчеләргә губернатор мактау грантларын тапшырды. Алар арасында 30 елдан артык Иске Кулатка районының Гапло Тукай исемендәге китапханәсендә эшләүче Әлфия Алтынбаева да бар. Бу ел без алдык бик күп китап балалар өчен. Рус телендә китаплар алдык, Конгресс татар исеменнән китаплар алдык. Татар телендә да балалар бик яратып киләләр библиотекага. Татар язучыларының кичәләрен үткәреп торабыз. Бу көндә төбәкнең мәдәният һәм сәнгать министрлыгы чуашларның Акатой мардваларының шумдырат бәйрәмнәрен әзерләү белән мәшгуль. Бөтен Россия Сабантуй бәйрәменә әзерлек эшләре моннан 1 ел элек үк башланган иде инде. Ульяновская область в 2022 году будет отмечена 2 крупными федеральными событиями. Регион выступит площадкой проведения 22-го федерального Сабантуя, а также региону принадлежит пальма первенства открытия декады народной музыки. Быелгы федераль Сабантуйны уздыру өчен өлкә һәм шәһәр бюджетыннан 125 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бәйрәмдә илебезнең 65 төбәгеннән 520 шәрәфле кунак катнашыр дип көтелә.